Яңалықтар вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Алсун Риева, исәнмісіз? Снежинка шаңғы базасында Татнефть генераль директор орынбасары Азат Яғафаров болды. Абдрахман ауылында мини-футбол бойынша ярышлар узды. Түбеклерде отпуск күткәру үшін нинди таләпләр бар? Арбаны қыштан шананы жейден әзірләдеген татар мәқәле бар. Снежинка шаңғы базасында ішлеклі визиті білән Татнефть генераль директор орынбасары Азат Яғафаров болды. Әлігі спорт комплексы бойынша узған экскурсия вақтында шаңғы базасында болған проблемалар қозғатылды. Толырақ мәгълүмат Алсу Амирова сюжетында. Әлмәттә 1989 елда Снежинка шаңғы базасында СССР буенча юниорлар арасында чемпионат узган була. Трасса шул еллардан бирле спортчылар арасында катлаулы һәм шул ук вакытта кызыклы булуы белән аерылып торган. Хәзерге көндә шаңғы базасында ел әйләнәсендә шөгыльләнеп була. Татарстан Республикасында шаңғы спортын үстерү программасы буенча 2020 елда биредә яңа шаңғы модулы куелган. Заманча трасса, спорт инвентарьлары һәм үзләренең спорт заллары бар. Сейчас вот первый этап мы закончили, строительство центра лыжного спорта. Я вам сейчас хотел бы там экскурсию организовать небольшую. А вторым этапом у нас в планах стоит строительство, продолжить здесь мансардный этаж, строительство гостиничных номеров, для того, чтобы спортсмены могли приезжать сюда, пребывать здесь на сборах, потому что мы ведь помимо лыжного спорта еще и технические виды спорта здесь. Эшлекле сөйләшү шаңғы спорт үзәгендә дәвам итте. Гомумән шаңғы спорты буенча федерация нефтьчеләр ярдәме белән эшләп килә. Вы знаете, что мы ведем. Без актив социаль сәясәт алып барабыз. Нәкъ менә безнең кешеләр, хезмәткәрләребезнең балалары өчен әлеге спорт юнәлешен без бик мөһим дип саныйбыз. Татнефть спортка һәрвакыт уңай карады һәм һәрвакыт бу юнәлешкә ярдәм итте. Шаңғы комплексында күп кенә программаларда һәм проектларда катнашып килә. Азат Яғафаров әлеге базаның үсеш перспективалары зур булуын билгеләп үтте. Без җитәкчелек белән материаллар тәкъдим итү турында килештек. Аларны бергәләп караячакбыз һәм киләчәктә бу мәсьәләләрдә Татнефть һәм хакимият белән генә түгел, ә бәлки иң мөһиме дәүләт ярдәменең мөмкин булган барлык вариантларын өйрәнергә кирәк була. Бу федераль программа яки региональ программалар булырга мөмкин. Алсу Амирова, Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Абдрахман ауылында мини-футбол бойынша ярышлар узды. Башта җомга көнне Башкортстан һәм Татарстанның яшүсмерләр командалары арасында кубок уйнатылды. Аны мактаманың бер юлы ике командасы лидерның 2012-2013 елгы һәм 2010-2011 елгы егетләре җиңү яулады. Ел көннәрендә исә шунда ук мини-футбол буенча бөтен Россия турниры узды. Анда Лина Хасан шәһәрендә булып кайтты. Районымызның 50%-тан артык халкы физик күнегүләр һәм спорт белән шөгыльләнә. Абдрахман авылында да спортны үз итәләр һәм ничә көн рәттән мини-футбол буенча турнир уздыралар. Ярышларда 3 яшь төркеме спортчылары катнашты. Араларында Башкортстанның Ишембай һәм Дүртөйле районнары, Татарстанның Бөгелмә, Лениногорск авыллары командалары, әлбәттә инде Әлмәт районы футболчылары катнашты. Максат бер: балаларның физик яктан үсешен тәэмин итү һәм спортка мәхәббәт тәрбияләү. Ислам Хайретдиновка 10 яшь, футболга ул 6 яшьтән килгән. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән гыйбарәне искә алып, спорт белән бик яратып шөгыльләнә. Жүгерергә дә, аякларны прокачивать итәргә җиңәбез дип уйлыйм. Бу турнир Самарага әзерлек буларак та оештырылган. Анда уеннар 5 яшь төркемендә уздырылачак. Мәскәү, Петербург, Үзбәкстаннан да командалар килергә тиеш дип көтелә, ди оештыручылар. Араларында Түбән мактаманың лидер командасы да катнашачак, ди лидер балалар футбол командасы тренеры Илшат Гыниятуллин. Абдрахман стадионында бүген катнаша 22 команда. Командалар Башкортстаннан һәм Республика Татарстан командалары катнаша бездә бүген. Бүтән катнашкан балаларыбыз бүләкләр алачаклар. Беренче урыннан 3нче урынга хәтлек медальләр безнең олырак була инде. Калганнарына за участие медальләр тапшырыла. Лина Хасаншина, Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ялга җыенган кешеләр башта юнәлешне сайлый, чемодан тутыра һәм юлга чыгып китә иде. Әмма быел мондый сценарий чынбарлыкка туры килми. Иң элек кайда һәм нинди шартларда урнашырга мөмкин булачагын белергә кирәк. Россия буенча сәяхәт итсәк, мәгълүматны җирле администрация сайтында эзлибез. Һәр төбәктә барысы да индивидуаль. Толырак алдагы материалда.
Россияда иң популяр курорт Краснодар крайы. Анда бару өчен документларның 3 вариантының берсен тәкъдим итәргә кирәк. Бу беренче укол гына ясалган булса да, вакцинация турында сертификат яки соңгы 6 айда ковид белән авырганлык хакында белешмә. Өченче вариант 72 сәгать эчендә ясалган ПЦР-тест. На данный момент самые Хәзерге вакытта иң катгый кагыйдәләр нәкъ менә Краснодар краенда. ПЦР-тест аэропортта бирелми. Абхазиягә йөрүче кешеләр дә Сочи аша оча. Алар өчен тестлар кирәкми. Краснодар краенда ПЦР-тестны урнаштыру объектлары таләп итә. Популярлык буенча безнең илдә икенче урын Кырым. 16 июльдән Севастополь үз кагыйдәләре буенча яши башлады. Ковидка каршы көрәш чараларын катгыйландырдылар. Хәзер туристлар вакцинацияның тулы циклын үтүне раслаучы сертификат яки G-класслы антитәнчекләр булуын раслаучы белешмә бирергә тиеш. Популяр курортлар эшлеген Калининград тәмамлый. въезд без ПЦР, без... ПЦР һәм вакцинадан башка керү рөхсәт ителә. Тик туристлар төркемле экскурсияләрдә катнашырга тели икән, ул чакта вакцинация турында сертификат яки очышка кадәр 3 көннән дә соңга калмыйча ясалган тестны күрсәтергә кирәк. Төркиягә икенче компонентны керткәннән соң 15 көн узган булса, прививка белән кереп була. Ләкин 20 июльдән Россиягә очканчы дәүләт хезмәтләре порталында илгә әйләнеп кайтуыгыз турында мәгълүматны тутырырга һәм QR-код алырга кирәк. После возвращения в Россию... Россиягә кайтканнан соң барлык вакцинация үтмәгән туристлар яңа туган балалардан башлап ПЦР-тест тапшыра. Июль аенда кертелгән яңа кагыйдәләр буенча ул бер тапкыр тапшырыла. Вакцинация ясатуга 1 ел үтмәгән булса, ПЦР-тест тапшырырга кирәк түгел. Нәтиҗәсен дәүләт хезмәтләре порталына йөклибез. Балалар буенча мәгълүматны әти-әнигә кертәбез. Алсу Нуриева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Лучелмә телекомпаниясе. Хәзер башка темаларга. Исседе хәтта сәламәт кешеләрнең дә аяклары шешә. Кызганычка каршы бу проблемадан ешрак хатын-кызлар зыян күрә. Аяклар шешүе сыйыклыкны чамадан тыш куллану нәтиҗәсендә генә түгел, башка сәбәпләр аркасында да булырга мөмкин. Нинди сәбәпләр һәм үзеңә ничек ярдәм итәргә? Бу турыда алдагы материалда. Барыннан да элек сәламәтлек белән проблемалар юк икәненә инанырга кирәк. Табибка барганнан соң тайпылышлар юк икәнен беләсез икән, беренче чиратта күпме хәрәкәт итүгә игътибар итәргә кирәк. Шешүләр аз хәрәкәтләнүчеләргә куркыныч. Кан циркуляциясе бозыла, организм артык суны кан тамырларыннан тире астына чыгара. Мондый очракта күбрәк йөрергә һәм аларга киңәш итәләр. Бигрәк тә газлы эчемлекләрне. Конечно, врачами не рекомендуется. Газлы эчемлекләр табиблар тарафыннан киңәш ителми. Бигрәк тә кичке һәм төнге сәгатьләрдә мондый эчемлекләр эчү катгый тыела, чөнки бу организм бавыр һәм бөйрәләргә авырлык китерә. Нәтиҗәдә аяклар шешенә. Табиблар исседе баллы һәм газлы булмаган гади су эчәргә киңәш итә, яки җылы үлән чәе. Әлбәттә, хәмердән төгәл баш тартырга кирәк. Бу шешенүләрнең тагын бер сәбәбе булып тора. Шулай ук тузлы һәм маринатлы яшелчәләрне артериаль кан басымы, бөер һәм бавыр авырулары белән интеккән кешеләргә аеруча сак кулланырга кирәк. Шешенүләр барлыкка килсә, үзеңә ничек булышырга соң? Можете придать... Сез аякларны өскә күтәреп ята аласыз. Шулай ук аларга җиңел массаж ясарга һәм контраст душ кабул итәргә мөмкин. Иң төп киңәш күбрәк хәрәкәт итәргә, бер урында әзрәк утырырга һәм торырга тырышырга. Кан тамырлары тонусы өчен акваэробика, йөзү, гидромассаж файдалы булачак. Если появляется отек одной ноги... Аякларда авырту, кинәт ике аякта шешенүләр барлыкка килсә, табибларга мөрәҗәгать итү мәҗбүри. Өйдә утырырга ярамый. Ял көннәре булган очракта хастаханәнең кабул итү бүлмәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Һәм тагын бер мөһим әйбер, организмга күпме су керсә, ул соңыннан башка билгеле булган ысуллар белән чыгарга тиеш. Күп эчеп әз күләмдә чыкса, бу табибка мөрәҗәгать итү өчен тагын бер сәбәп. Алсу Нуриева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Лучелмә телекомпаниясе. Хоккей яратучылар өчен мөһим мәгълүмат. 4 августта Нефтяник командасы беренче яңа сезон алдыннан беренче дусларча матч үткәрәчәк. Татнефть компаниясе ярдәме белән Әлмәткә Казаннан Ак Барс командасы киләчәк. Җанатарларны юбилейный спорт сараенда кичке 6-да көтәләр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Алия Бәйрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.